Штаб Татар безне һәр елны яңа проектлар ачыла. Бу елны без яңа медиа клуб ачтык. Анда безнең күп итеп яңа Мәскәү мәгариф һәм газета, журналлар безгә киләләр һәм безнең турында бик күп хәбәрләр язалар. Аларга безнең татарлар ничек яшәвен һәм без ничек яңа чаралар уздырабыз. Менә шулай итеп без инде аларга шундый кызыклы кичәләр уздырабыз. Аларның дусларына һәм белгән кешеләренә шундый штаб турында сөйлиләр. Бу арада безнең төрки эшмәкәрләр клубы ачылды тагын бер. Безнең үзебезнең эшмәкәрләр клубы бар иде. Аның исеме Масштаб һәм шуның базасында без шулай ук төрки эшмәкәрләр клубын ачарга булдык. Төрки группасы инде үзләре безгә шундый игълан иттеләр һәм безнең белән бергә шулай итеп менә бу Рамадан аенда ифтарлар уздырдык. Алар безнең турында беләләр. Шулай итеп без бер-беребезгә ярдәм итәбез. Шул эшмәкәрләр арасында шундый нык кешеләр арасында шулай итеп үсәбез без дә аларда. Тагын иң көтелгән проектыбыз инде ул әлбәттә милли йортыбызны саклыйк дигән китапны чыгаруы. Бу татарлар гамәл стратегиясе энциклопедия һәм анда безнең татарлар ничек үсешүен һәм бер-берсен шулай ярдәм итеп төрле бөек шәхесләрне алардан сораулар алып шундый бик кызык китап була һәм аларны инде без сатып алуга була, сезне аны укый алырсыз. Безнең клублар инде бик күп штабта. Алар инде студентлар клубы, аксакаллар клубы. Безнең бик нык итеп яхшы үсә безнең татар мафия клубы. Сәяхәткә баралар бергә җыелып дуслар. Без бик яратабыз бергә вакыт уздырырга һәм шулай итеп без татарларны берләштерәбез һәм ярдәм итәбез.